Xeyirli gün, qadirli balalar. Balalar, aytыңыз әле, biz kim? Әйе, biz kişiler. Türlü bulsak da bizning tən tizilişi, onun ayrım ilişləri bir tisli. Şığılga көшкәнче табышмакка cavab табыйк. 5 ярдәмчең хезмәт итә сиңа, беләсеңме син аларны, аңлат миңа. Bir türlüsü сиңа күрү бәхете бирә, икенчесе барлык авызларны ишеттирә, өченчесе белән тәм туясың. Тагын берсе белән исләр сизәсең. Нигә борчыласың шулай булгач? Шатлан да кел, елап та ал, күңелең тулгач. Балалар, нинди ярдәмчеләр турында сүз бара икән? Әйе, дөрес. Бүген мин сезгә үзебезнең сизү агъзалары турында сөйләрмен. Үзен урап алган дөньяны кеше сизү агъзалары аша танып белә. Бүгенге шөгылебездә без автобуста сәяхәткә барабыз. Беренче тукталыш. Ике агай рәттән торсалар да, бер-берсен күрмиләр. Нәрсә икән ул? Әйе, күзләр. Күзләр күрү агъзасы. Алар дөньяны барлык биеклеге һәм матурлыгы белән кабул итәргә мөмкинлек бирәләр. Күзләр безгә предметларның төсен, формасын, зурлыгын, матурлыгын күрергә ярдәм итәләр. Без укый, яза, телевизор карый алабыз. 95% мәгълүматны без күзләр ярдәмендә алабыз. Балалар, biz монда нәрсәләр күрәбез? Афәрин балалар. Күзләр кешенең алыштыргысы сизү органы. Күз күрмәсә, без ирекле хәрәкәтләнә дә, укый да, эшли дә алмас идек. Шуңа да әлеге сизү органы безнең өчен бик кадерле. Ләкин кешеләр арасында начар күрүчеләр дә, бөтенләй күрмәүчеләр дә бар. Аларның булышчылары махсус өйрәтелгән этләр, күзлек. Юлыбызны дәвам итик. Икенче тукталыш. Bir tau tirəli iki tişik şümeşilinген. Нәрсә икән ул? Әйе, колаклар. Колаклар ишетү агъзасы. Тирәюн төрле тавышларга, авазларга тулган. Әгәр яхшы ишетәсең икән, син аларны аерасың. Ләкин барлык авазларда бер төрле яңгырамый. Бер төрле авазларны рәхәтләнеп тыңлыйбыз, икенчеләрне безне ялкыта, өченчеләре авыртуны тудыра. Бигрәк тә каты яңгыраса. Балалар, biz нәрсәләр ишетәбез? Афәрин. Сәяхәтебезне дәвам итик. Өченче тукталыш. Тау битендә бер амбар, аның ике ишеге бар. Бер вакытта ябылмый, көне-төне җил уйный. Нәрсә икән ул? Әйе, борын. Борын иш сизү агъзасы. Борын белән без тирә-юньдәге исләрне кабул итәбез һәм аерабыз. Бу очракта борынның формасы яки зурлыгы мөһим түгел. Нинди исләрне без кабул итәбез икән? Афәрин балалар, юлыбызны дәвам итик. 4нче тукталыш. Үзе сөяксез, сөйләгән сүзе хисапсыз. Нәрсә икән ул? Әйе, тел. Тел тәм сизү агъзасы. Тел ярдәмендә без иснәмичә, кагылмыйча, күзләрне йомган хәлдә төрле продуктларның тәмен белә алабыз. Әйдәгез әле балалар, рәсемдә күрсәтелгән әйберләрнең тәмен билгелик. Афәрин. Сәяхәтебезне дәвам итик. 5нче тукталыш. Бер ананың 5 баласы, кайсын тешләсәң, шунысы авырта. Нәрсә икән ул? Әйе, кул һәм бармаклар. Кул тоеп сизү агъзасы. Кеше куллар ярдәмендә күп нәрсә эшли ала. Шуның өстенә куллар тоемлау ярдәмендә, тирә-юньне өйрәнү өчен ярдәм итә. Нинди дә булса предметка килеп кагылсак, без аның нәрсә икәнен сиземлибез.
Балалар, biz куллар белән ни эшлибез? Дөрес, куллар белән нәрсә сиземлибез соң? Балалар, булдырдыгыз. Балалар, бүген без сезнең белән кешенең сизү агъзалары турында сөйләштек. Алар безнең ярдәмчеләребез, тирә-юнь белән танышырга булышалар. Шуның белән безнең сәяхәтебез тәмам. Сау булыгыз.